Уважаемые наши зрители, добрый вечер, дорогие друзья. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Yaxşı hikaye, көтәренке күңел белән концертыбызны башлыйбыз. Бүгенге программабыз безнең мәхәббәт булмаса дөньяда дип атала. Мәхәббәт бит ул бик күп кырлы. Туган җиргә мәхәббәт, яраткан эшеңә мәхәббәт, әти-әнигә мәхәббәт, сөйгән ярыңа мәхәббәт, татар җырына мәхәббәт. Әмма татар җырының сире нәрсәдә икән соң? Җыр ул йөрәкнең иң кечкә кылларына кагылып, безнең үткәннәргә, киләчәккә алып кайта. Җырның таш бәгырьләрне эретерлек, аңа җан өрерлек көче бар. Җыр ул Ходай кешеләргә җан авазы итеп иңдергән изге моң. Бүгенге концертта безнең җырлар аша ярату, юксыну, үткәннәрне искә төшерү, шатлык мизгелләрен кичерерсез дип ышанып калабыз. Сәхнәдә татар җырына гашыйк егетләр һәм кызлар. Татар җыр ансамбле Мирас. Кайдарына яшәсәк тә, кайдарына йөрсәк тә, һәр чак туган якларга, туган авылга ашкынып кайтабыз. Әти-әниләр көн күргән, сине дөньяга бар иткән, яшәү көче биргән туган нигезгә, туган җиргә булган мәхәббәт тартып кайтара безне. Анда йөрәгебезнең бер өлешен калдырып, яңадан чыгып китәбез. Салих Сайдашев, Хуш авылым.
Батыр Салих Сәйдәшевнең 115 еллык юбилеен билгеләп үттек. Ул татар халкының бөек композиторы, бик күп опералар авторы, бик күп музыкаль спектакльләргә музыка язган автор. Аның балалар өчен, улылар өчен, яшьләр өчен язган җырлары, ариялары бик күп. Менә хуш авылымны янатып җырламаган кеше юктыр. Менә хәзер инде икенче җырын башкарабыз. Җәй айлары, күңелле бер җыры безнең өчен язган дип әйтерсең. Җәй айлары, Салих Сәйдәшев. Кырлар тургарының шат тавышы, илһам булып кергән күңелгә, туган җиргә булган мәхәббәтем җырлар булып туа бүгендә. Сәхнәдә Габдрахман Айнуллин, татар халык җыры Сагыну.